Беренче карашка гади генә шәһәрдән ерак булмаган бер урамлы авыл. Ачыклыкта урнашкан. Тик бу беренче карашка гына. Бу авылның исеме Сыркыды. Бәлки кемдер кайдадыр ишеткән бар дияр, кемдер төгәл әйтер. Әйе, Сыркыды авылы халкыбызга Хади Такташны биргән авыл. Туган авылым тапшыруы бөек шагыйрьнең туган авылында. Аның музее авылның төп күрке. Марина Николаевна чын-чынлап Такташ иҗатына гашык кеше. 1 января 1901 года в селе Сыркыды родился мальчик в крестьянской семье. Он был 4-м ребенком, а всего в семье 6 человек. Родители пахари, неграмотный отец, мать умела читать. Вообще, что удивительно о семье Хади Такташа, это очень уважаемые, простые люди были в селе. Отец Хайрулла всю жизнь пахал землю. Мать работала тоже на земле и воспитывала детей. Это была удивительно остроумная женщина. Она очень любила своего сына Хади. И на последние деньги в семье она покупала газеты или меняла газеты и учила мальчика читать. Он первоначальную грамоту получил от матери, а потом его отвезли в Нижний Пешляй Атюревского района, недалеко здесь. Там он закончил школу. И потом уже он работал в стенах местной школы библиотекарем. Здесь, в Сургутской школе. Он очень внимательно относился к людям, поэтому и в его произведениях главными героями являются односельчане. Дед Шахми, сторож сельского совета, или другие соседи его, с которыми он рыбачил, например, Мокамай. Он написал гениальнейшие произведения Мокамай. Хади Такташ, живя в Сургуте, воспевал природу родного края. Ведь созвучно Есенину его слова: «И нет нигде таких березок белых, и нет цветов, подобно тем цветам, нет камышей таких зеленых, которые шумели бы, как там». Ну, как можно еще проще выразить свою любовь к родному краю, к родной природе? Это понятно, это всем понятно, и образованному, и необразованному, и ребенку, и возрастному человеку. Выткался на озере алый цвет. Да, созвучно, правда, созвучно. Мы всегда говорим, что творчество и манера письма стихов Хади Такташа, они очень параллельны, созвучны Есенину и Маяковскому в то же время. Если взять произведение его о революции и о становлении советской власти в России, здесь Маяковский. Если возьмем «Любовь к родному краю», здесь Есенин. Это наш Такташ. И скажите, как можно не любить его творчество и не воспитывать детей на его творчестве? Поэтому, живя в Сургуте, население гордится Хади Такташем. Он прославил не только Сургут, он прославил Мордовию, он прославил весь татарский народ. А татарский народ – это уровень среди народов. Это народ, который имеет таких добродетелей, такие духовные ценности, что еще и позавидовать можно. Я не татарка по национальности, но я восхищаюсь этими духовными ценностями. И на их основе только воспитывать людей. Такташ музее экспонатларга бай. Чыннан да. Монда эләгүгә Такташ атмосферасына чумасын. Аның дуамаллыгы, калыпка сыймаган шигыре, бизмән үлчәмәгән рифмасы кайдан килгәнен аңлый башлыйсың. Инде авылның бүгенге көнгө тенденциясына әйләнеп кайтсак, элек-электән татар авылы булган Сыркыды бүгенге көндә әкрен генә мукшылаша бара. Татарлар моннан китә, аларның саны кими, инде хәтта ташланды гиләргә дә
Мукшылар килеп утыра монда. Эше дә бар, йөреп эшләргә дә якын. Икенче яктан менә игътибар итсәгез, монда яңа өйләр төзелә. Һәм менә мукшылар саны арта дип әйтергә мөмкин. Ләкин татарлар белән мукшылар арасында ниндидер низаклар, нәрсәләр чыга дип әйтмибез. Алар бик тату, бик дус яшиләр. Уртак йолаларын да, бәйрәмнәрен дә бергә үткәрәләр. Монда инде бер әйбер генә, бер момент кына біраз китекле кытыклы булып чыга. Ул да булса тел мәсьәләсе. Әлбәттә, бу очракта ике телнең дә югалуы бара, әлбәттә. Мукшы теле дә, татар теле дә. Алар инде әкрен генә менә рус теле бу очракта ниндидер интернациональ бер телгә әверелеп кала. Соннарга каршы барып булмый. Булганына разый булып, юлыбызны дәвам итәбез. Бу чыгарылышны халкыбызның күренекле уллары дип атасак та булгандыр. Чөнки барасы җиребез дөньяга тагын берничә ул шәхесне биргән. Бу авыл Юнә дип атала. Русча атамасы татарский Юнки. Шулай ук феодаллар, атаклы фамилияләргә ия булган зур авыл. Дуслар, без сәяхәтебезне дәвам итәбез һәм хәзерге вакытта Юнә авылында, бу татар авылларының иң зурларының берсе Мордовиядә, әлеге авылның төзеклелеген, чисталыгын үзегез күреп торасыз һәм бу авылда кайчандыр 6 мәчет, 6 мәхәллә, берничә мәктәп, зур авыл булганы хәзерге вакытта әле ул сизелә. Нәкъ менә әлеге авылдан Шамил абый Тарпишев, Рассам Китаев һәм башкалар менә сезне шул кешеләр белән дә әле таныштырырбыз. Yeni avылының тарихы бик еракка киткәндә, Yeni авылы бик зур авыл булган. Авылыбызда 600-700 йорт булган. Авылда булган 6 мәчет, 6 зур магазин. Һәр ничегендә кавымнан үзенең булган мәхәлләсе, үзенең булган мәчете. Без хәзер үзебезгә шулай аңгарталар иде, безнең язуларда бар ничек, үзебез что Yeni авылы Yeni суы инеш авыл уртасыннан ага Юнки инеш. Ул инеш үзенең башы Мордюнки авылында, Мукшы авылыннан килә. Безнең татар авылына җиткәч, Тат Юнки дип аталган. Шундый версия. Икенче версия мин әйтеп уздым, что Юн урны. Беренче килүчеләр эзләгәннәр уңайлырак урны. Уңайлы урын итеп сайлаганнар шул урынны хәзер как раз безнең татар Yeni авылы. Мин уже 33 ел директорым эшлим бу мәктәптә. Бездә булганы юк, чтобы учебный планда булмасын татар теле дәресләре. Без булдырган хәтле татар теле дәресләрен укытабыз. Хәзерге вакытта балалар киләләр уже ничегатем смешанный гаиләдән. Әтиләре урыс, әниләре татар, әтиләре татар булса, әниләре мукшы. Анда да без балалар күбесе хәзер сөйләшәләр рус телендә. Дәресләрне, татар теле дәресләрен укытабыз, уку дәресе, язу дәресе. Татар телендә концертларда һәр вакытта шигырьләр, җырлар яңгырый. Әти-әниләр бик безгә шуның өчен рәхмәтле. Yeni авылы урамнары буйлап йөргәндә авылның никадәр ишле һәм бай булган икәнен сизәсең. Улпат шәхесләрне мөхит чыгара, яхшы конкуренция булу һәм камилләшү теләге. Татар капиталы турында сөйләгәндә, менә минем артымдагы бина бу бер байның сәүдәгәрнең бинасы һәм инде менә 19-нчы гасырлар уртасы, 19-нчы гасырларның ахырларына әлеге биналар татар авылларында, Мордовияларда һәрберсендә диярлек очрый. Чөнки татар капиталы инде хәзер киңәя, татарлар сәүдә алып бара һәм әлеге авылда, мәсәлән, Yeni авылында 6 зур бай булган һәм инде менә аларның кайберләренең әле биналары исән торган йортлары, төп йортлары, хәтта Шамил Тарпишевның да чыкмышы менә бу йорттан дип сөйлиләр. Нәселе инде шулай ук менә мондый йортлар әле бүгенге көндә башка җирләрдә дә бар. Кайсыларында кибет урнашкан, кайсыларында аларны мәчет булган, совет вакытында бер шундый йортта булган мәктәп. Бу инде һәр авылда шундый, менә шундый тарихлар. Иң кызыгы шул, алар булган. Ягъни менә бу авылның
тоткасы дип әйтик, булырлык кешеләр, аларның үз мәхәлләсе, үз тотып торган мәдрәсәсе, мәчете, биргән халыкка эше, ягъни инде менә шундый кешеләрдә авыл торган һәм чәчәк аткан. Ягъни капитал бар, авыл бар. Эш булгач, әлбәттә, инде авыл барлыкка килә. Һәм инде монда телне саклау мәсьәләсе дә инде аны аерым кайгыртырга кирәкми, төрле комитетлар, комиссиялар барлыкка китәргә кирәкми. Менә аларны бер урында җыеп, эш биреп, һәм инде калганы үзеннән үзе табигый рәвештә барлыкка килә. Менә инде бөтен нәрсәсе заслуженный тренер, мастер спорта. Ну то, что безнеке ул бик уважаемый. Ул монда еш кайтамы, гел кайтып йөриме ул? Гел кайтып килә. Да, последний килүендә, вот март айында 22 елны килгән иде. Ул килгәндә безнең глава Республики Мордовия Артем Алексеевич Здунов белән килгәннәр иде. Бездә мәктәпне барып киттеләр, зияратләргә барды. И вот шунда тоже безгә ничегендә тем, что ярдәм кулы сузып да ярдәм итеп, аның содействиясы белән инде, аның ярдәмендә безнең мәктәп безгә 2009 елны эшләнгән иде зур спортивный зал, физкультурно-оздоровительный зал. Ары бик авыл халкы яратып йөриләр, балалар физкультура дәресләре анда уза. Ул үземне туып үскән. Авылда ул аның әтиәниләре безнең авылдан. Ул үзе ничегендә туган, яңа да тумаган инде, короче, алар Мәскәүдә булган. Тамырлары моннан инде. Тамырлары моннан, и ул үзенең вот именно ничегендә безнең яңа авылын туган авылы итеп, бик яратып килә, кунак итеп. 19-20 гасыр татар зыялыларының 80% диярлек хәзерге Татарстан территориясендә тумаган. Монсы инде факт. Татар милләтен балкытучылар да, Казаннан урландыручылар да күпчелек килгән кешеләр. Атаклы кинодагы сыман «В чем сила» дип сорасалар, милләтнең кеше аның үткәненә һәм киләчәгенә битараф булмаган милләт улларында һәм кызларында. Киләсе очрашуларга кадәр, милләттәшләр.